Исәнмесез, минем исемем Гүзәлия һәм мин экологичный Казан активисты. Без Казанда экологик чаралар оештырабыз һәм мин шулай ук катнашам. Бүген лекция барышында файдалы, гади экологик гадәтләр турында сүз барыр. Үз тормышыбызда аларны кулланып, файдаланып, ничек тормышыбызны һәм әйләнә-тирә мөхиткә карата сакчыл карый алабыз. Кешенең әйләнә-тирә мөхиткә карата нинди тәэсире бар? Санап әйтеп карыйк. Шуп проблемасы актуаль. Билгеле, шәһәрләрдә шуп полигоннар бар һәм шәһәр кешесе өеннән чыгарган шуп кая китә. Билгеле, шуп полигонна һәм шуп полигонында кагаз, пыяла, пластик, органик калдыклар бергә ята һәм бергә кушылып химик процесслар барлыкка килә. Әлбәттә, су, һава, җир пычрана, агулана һәм кешенең тазалыгына тискәре йогынты ясала. Кеше саны арта бара һәм яңа әйберләр ясала, шуп саны арта. Билгеле, шуп мәйданы ел саен Россиядә Мәскәү һәм Петербург территориясенә тиң булып үсә. Яңа әйберләр эшләнә, шулай ук табигать ресурслар алына, нефть, газ, су, электроэнергия, булар барысы да кирәк яңа әйбер эшләгәндә. Һәм кайбер әйберләр шул 1-10-15 минут эчендә генә кулланыла. Ел саен телефон кемдер талыштыра. Кирәкме ул? Мәсәлән, бер футболка ясар өчен 2300 литр су китә. Бу бигрәк күп. Һәм ел саен без экобурыч дигән көнне билгелибез. Экобурыч көне нәрсә микән ул? Экодолг русчасы. Быел август аена килде, былтыр июль аенда. Димәк, гыйнвардан башлап август аена кадәр без шул хәтле табигать ресурсларны кулландык. Күпме җир шары бер ел эчендә торгыза ала. Димәк, без бик күп әйбер алабыз, табигать ресурсларын алабыз һәм аны кире кайтарырга кирәк. Шулай кеше эшчәнлеге аркасында җир байлыгы, биотирлелек югала. Тагын бер мәсьәлә бу микропластик. Пластик кечкенә микрочастицаларга бүленеп, суны, җирне, һаваны пычрата һәм билгеле фәнни тикшеренүләр бар, ничек кеше организмында, шулай балыкта микропластик тапканнар. Шулай ук океанда пластик утраулар бар һәм космоста шуп очып йөри. Бу барысы да кеше эшчәнлегенең негатив тәэсире. Әйдәгез бөтен цивилизация уңышларын ташы һәм таш гасырына кайтыйк. Юк, әлбәттә. Минем төп фикерем шул түгел. Әмма үз тормышыгызда гади экологик гадәтләрне куллансагыз, табигатькә, әйләнә-тирә якка һәм үзегезгә файда булыр. Шул проблемаларны Zero Waste дигән концепциясе хәл итә. Zero Waste татарчасы калдыкларны исраф итмәү. Zero Waste концепциясе дә ул Европа һәм Америкада бик популяр һәм хәзерге вакытта Россиягә дә килгән һәм безнең Казанга. Zero Waste концепциясе 5 өлештән тора. Беренчесе, мәсәлән, recycle, калдыкларны эшкәртүгә җибәр. Калдыкларны эшкәртүгә җибәрер өчен аларны аралап җыярга кирәк. Кагаз аерым, пластик шешәләрен маркировка буенча бүлеп, шулай ук пыяла аерым, металл һәм башка калдыкларны аралап җыеп эшкәртүгә җибәрәбез. Әлбәттә, экологик яшәү рәвешен башлаганда гына пластикны 7 төркемгә бүлү бик авыр. Шуңа күрә иң җиңеле пластик шешәләрне һәм, мәсәлән, шампунь һәм башта химик һәм косметика шешәләрне җыеп, сезнең йортыгыз янында торган пластик сеткаларга ташлау. Шул пластик сеткалардан специаль машиналар чыгаралар. Бөтен җыелган пластикны һәм эшкәртүгә җибәрәләр. Икенче киңәш. Макулатураны аерым җыеп була. Бу кечкенәдән безгә билгеле булган бер гадәт.
һәм шул гадәтне кире кайтарсак була. Чөнки макулатура бик җиңел җыела һәм бик күп җирдә аны эшкәртүгә җибәрергә була. Шулай ук бик җиңел куркыныч калдыкларны утилизацияләү, мәсәлән, лампочкалар һәм батарейкалар. Аларны өй янында торган бакларга ташларга ярамый, чөнки алар куркыныч дигән калдыклар. Шуңа күрә зур кибетләрдә специаль контейнерлар тора һәм анда калдырып була лампочкалар һәм батарейкалар. Аннары Челябинск дигән шәһәргә бөтен батарейкалар бара һәм аларны эшкәртәләр. Батарейканы җиргә ташласагыз, бөтен җир агулана һәм әлбәттә хайваннар һәм үсемлекләр юк булалар. Шулай ук безнең өйдә бик күп киемнәр була һәм кайбер киемнәрне без кулланмыйбыз. Шул безнең шкафта ятканчы, бәлки икенче кешегә биреп була. Һәм шулай ук эшкәртүгә җибәреп була киемнәрне. Бу беренче принцип recycle, эшкәртүгә җибәр, һәм икенче принцип килеп чыкты. Reuse, повторно используй, яңадан куллан. Һәм мәсәлән, киемне шулай ук икенче кешегә биреп була, хәйрия фондларына, шулай ук Авито, Фримаркет, онлайн һәм офлайн бар һәм башка ресурслар, киемнәрне, төрле әйберләрне алмашынып бу ресурсларда була. Шулай ук экологистлар second-hand кибетләрендә киенергә яраталар. Безнең шәһәрдә алар хәзер күп, Второе дыхание, Свалка һәм башкалар. Нишләп бу яхшы практика, яхшы гадәт? Чөнки киемне ясаган сәнгать ул иң зарарлы безнең җир өчен. Ел саен, сезон өчен берничә тапкыр яңа киемнәр чыгаралар һәм миллионлап яки чүп полигонына китә, яки бер елдан соң кимичә кеше ташлый аны. Әлбәттә, яхшы әйберне алсак, еллар буе аны куллансак, бәлки икенче кешегә бирсәк, бу безнең өчен һәм җир шары өчен бик файдалы булыр иде. Шулай ук reuse-ның тагын бер принцибы бу ремонтлау. Мәсәлән, сезнең телефоныгыз, бәлки ноутбугыгыз ватылган. Сез аны ташлап, яңаны аласыз. Ноутбукны һәм башка техниканы ташларга ярамый. Шулай ук куркыныч калдыклар, аны специаль утилизация компанияга җибәрергә кирәк. Һәм яңа ноутбукны алганчы, бәлки искесен ремонтлап була һәм шулай ук акча әзрәк кирәк булыр. Шулай ук иске әйбердән яңа әйберне эшләп була. Мәсәлән, иске чаршаудан сумка тегеп була һәм шул сумка белән кибеткә йөреп пакеттан баш тарттыгыз. Бу икенче принцип иде, reuse. Zero waste-ның өченче принцибы reduce, сократи использование яки куллануны кимет. Мәсәлән, тешләрне чистартканда суны киметегез. Сезгә кирәк булмаган очракта электроэнергияны, суны кулланмагыз. Шулай ук икенче ягы бар, экономия. Платежкага әзрәк түләрсез ел саен, ай саен. Шулай ук аш пешергәндә чамасын белегез. Кайбер очракта без күп итеп пешерәбез атнага, әмма холодильникта калып, беркем ашамый һәм аннары ташлыйбыз. Кайбер җирләрдә кеше ачлыктан үлә, бәлки чамасын белеп пешерергә кирәктер һәм органик калдыклары чүп полигонына килмәс шул очракта. Шулай кибеткә барганда план төзегез. Кирәк булмаган әйберне алмаска кирәк. Мәсәлән, кибеттә сез күлмәк алганда, сезгә 10 пар носки ташлама буенча бирәләр. Уйлап карагыз, 10 пар носки сезгә кирәкме? Кирәк булмаса, калдырыгыз. Ташлама булса да, бу сезнең өчен артык әйбер һәм аны алмаска була. Zero waste-ның 4-нче принцибы refuse. Откажись от ненужного, откажись от одноразового. Бер тапкыр кулланыла торган әйбердән баш тарту. Мәсәлән, көн саен без пластик шешәдә яңадан су алабыз. Ләкин
сіз бір тапқыр пластик, бәлки металл, пыяла, шеше алсағыз, үз иегезден су тутырып, үзегез белән ала аласыз. Димәк, бір яктан экология гадәт, икенче яктан экономияләү. Шулай ук пакеттан баш тартыгыз, мәсәлән, үзегез белән рюкзак, букча һәм эко-мешочеклар йөртеп була. Шул пластик пакет урынына аны кулланып була. Аннары бахилларның шулай күп тапкыр кулланыла торган вариантлары бар. Аларны үзегез дә тегә аласыз, мәсәлән, иске зонтиктан. Реюз принцибының тагын бер ягы. Әлбәттә, өйдән чыкканда күп тапкыр кулланыла торган әйберләрне онытмагыз. Мәсәлән, күп тапкыр кулланыла торган стакан. Ул кәгазь һәм пластик стаканчик урынына бик кирәкле әйбер. Шулай ук букчалар, бахиллар бәлки сезгә кирәк булыр. Бу экологистларның иң төп дуслары. Zero Waste'ның 5-нче принцибы road компостирование, компостлау. Экологик яшәү рәвешен башлап җибәргән кеше өчен бу бик авыр гадәт, ләкин бик мөһим. Без шәһәрдә яшәүче кешеләр, бездә компост чокырлар юк, бездә бакча юк. Нишли алабыз? Беренче яктан диспоузер куеп була раковинага, икенче яктан вермиферма эшләп була. Бу кечкенә генә бокс. Шул кечкенә боксны җир белән тутырабыз һәм чалчыннар кертәбез. Шул чалчыннар бик файдалы һәм безгә булышалар органик калдыклардан компост ясарга. Аннары сез туганнарга, дусларга бүләк итә аласыз һәм алар үз бакчаларда компост, удобрение буларак куллана ала. Шулай ук үз иегездә гөлләргә аларның җиренә салып була. Шул гадәтләрне куллансак, Zero Waste гадәтләре reuse, reduce, refuse, recycle һәм road кеше үз эко-эзен киметә, әзәйтә һәм шул принципларны үз тормышында куллана ала.